Хөрмәтле мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, буларның барысы да безнең тапшыруда. Бүген безнең программада. Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев Удмуртиядә. Сәгать ярым, 2 сәгать шундый зурлап пресс-конференция үткәрдек. Шаралар турында сөйләштек, бысын сөйләштек. Газетларда берәй-бер дә юк. Бердәмлек мөселман хатын-кызлар оешмасының изге эшләре. Бәйләйләр бәйләдек, мәскәй бәйләдек, дуалар кылабыз, Коръәннәр укыйбыз, барында шу илебездә тынычлык булсын. Белихта авылы мәдәният үзәге эшчәнлеге. Безнең районда татар авыллары күп, каждый авылныкы үзенеке диалекты. Вот мин булай сөйләшәмен. Бераз инде казанчы тартып китәте кайсы сүзләребез, ну и барабатчы. Кыргызстанда яшәп иҗат итүче дуслык ансамбле күпләргә үрнәк. Ансамбль ул безнең оешманың бәйрәмнәрендә дә түгел, хөкүмәт нинди кичәләр үткәрәләр басында, мэрия үткәрәләр, бөтен җирдә дә безнең ансамбль катнаша. Уңышлар макталды, проблемалар яшерелми уртага салып сөйләшенде. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев эшлекле сәфәр белән 2 көн Удмуртия башкаласы Ижауда булды. Аның белән төбәкләрдәге татар оешмалары вәкилләре дә бар иде. Удмуртия милли оешмалар һәм республика мөфтияте бер булып эшли торган төбәк. Очрашулар да Татар бистәсендәге Җәмигъ мәчетеннән башланды. Яңарыш газетасы редакциясендә милли матбугат чаралары алдында торган бурычлар турында сөйләшенде. Булар турында үз хәбәрчеләребез видео язмасында. Җәмигъ мәчете Ижауның татар бистәсендә гыйбадәт урыны гына түгел, ә белем һәм тәрбия бирүче тулы бер комплекс. Мөфтият балалар белән эшләүгә зур игътибар бирә. Белем бирү буенча махсус комиссия булдырылган. Балалар катнашында Коръән уку бәйгеләре уза, спорт, туризм түгәрәкләре эшли, җәйге ял лагерьләре оештырыла. Барысы турында Удмуртия мөфтие Фаиз хәзрәт сөйли. Мәдрәсәдә һәр елны көздән ислам нигезләре, гарәп теле дәресләре башлана. Мәчетләр Ижауда өчәү, берсе Башкала үзәгендә. 1500 кеше сыярлык мәчет Минтимер Шәймиев ярдәме белән төзелә башлап, халык көче белән сафка басты. Ислам кабул итүнең 1100 еллыгы уңаеннан Ижау мәчетләрендә төзекләндерү эшләре башланды. Мөфтият дин генә түгел, тел сагында да. Үзәк мәчеттә татар теле дәресләре укытыла, вәгазьләр туган телдә сөйләнә. Удмуртиядә бер генә мөфтият, бүгенге көндә Аллаһ Тәгалә насыйп итте безгә бу бердәмлекне сакларга. Инде Аллаһ Тәгалә киләчәктә дә Татарстанда бер мөфтият. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен шулай итеп милләтебезне дә, динебезне дә алып барырга безгә Аллаһ Тәгалә насыйп әйтсә иде. Бу инде мәчетләрдә бер кагыйдәләр, бер тәртип дигән сүз. Васил Шайхразиев төбәкләр мәчетләренә бердәм бизәлеш кертү турында да әйтә. Югыйсә, мәчет салуда катнашканнарның исемнәрен күрсәткән элмә такталар кую турында гына бәхәсләр бар ди ул. Куюлар, сөйләшүләр, күрсәтүләр, стенада булгандагы, дивардагы язулар, шулар турында аңлатып, хәзрәтләр белән Тәлгать Тәҗетдин белән Равил Гәннәтдин белән Альбер Кырнас белән аның турында сөйләшү бар. Алайкалар без сезнең тәкъдимнәрне хуплап, аскада команда бирәбез дип. Шуңа күрә менә инде Баязит дустыбыз ул стандартларны язып, тиз генә менә бер ел эчендә бер төрле әкренләп килергә тиеш. Оформление буенча. Очрашу татар халкына хезмәт итүдә тырышлык, бердәмлек сорап дуга кылу белән тәмамланды. Удмуртия татар иҗтимагый үзәге 300 ел элек татарларның үз басмасы булуын кайгыртып, аны дәүләт хисабына чыгарырга иреште. Яңарыш бүгенге көндә элеккеге традицияләрне дә саклый, заман белән дә атлый. Эшлекле визит барышын интернет челтәрендә минутында яктыртып, укучыларына ирештереп бара. Журналистларга кытлык юк, һәм аларның шактый яшьләр. Балалар белән эшләүгә дә игътибар зур. Полностью состоит из творчества детей. Это здорово, когда дети пишут на татарском языке. Күптән түгел генә нәшрият табасыннан төшкән. Балаларның газетада басылып килгән иң уңышлы язмаларын Милли сәясәт министрлыгы ярдәме белән шулай аерым журнал итеп бастыралар. 10 ел дәвамында. Быел 1000 нөсхәдә. Алар балалар бакчаларына, мәктәпләргә таратыла. Васил Шайхразиев төбәкләрдәге яшь хәбәрчеләрне алга таба Казанга чакырып, андагы татар редакцияләре, Шаян ТВ телеканалы белән таныштыру, хезмәттәшлеккә тарту кирәклеге турында әйтә. Һәм тагын регионнарда чыгучы милли басмалар белән элемтәләрне ныгытуга да басым ясый. Үз казаннарында гына кайнамасыннар, татар дөньясы уртак мәгълүмат кыры булырга тиеш. Бөтен дөнья татар конгрессы уздырган чараларның җитәрлек яктыртылмавы тәнкыйтькә тотылды.
Сәгать ярым, 2 сәгать шундый зурлап пресс-конференция үткәрдек. Чаралар турында сөйләштек, бысын сөйләштек. Газетларда берәй-бер дә юк. Башкортстан бар, Татарстан бар, сез бар, Киров өлкәсе бар. Тагын кайчакларда бар, Пермь. И моннан биреп алдыгыз кыска гына, какой-то информацию связанную. Без бит халыкка күрсәтәбез үзебезнең менә субъектлар белән эшләүне. Мәгълүматны эзлисе юк. Бөтен дөнья татар конгрессында моңа Булат Ибраһимов җаваплы. Хәбәрләр алышуыбыз бара инде бик актив. Киләчәктә бу тагын да тыгызрак элемтәләр булыр дигән ышанычта калабыз, Алла бирсә. Башка төбәкләрдәге тормыш белән таныштырып бару уйланырга, халыкта милли активлыкны арттыруга итерәчәк, ди Васил Шәйхразиев. Без сезне халыклар дуслыгы йортында каршы алырга бик шат. Биредә инде Удмуртия татарлары тарихына багышланган күргәзмә эшли. Күчмә утырышка кадәр танышырга, аралашырга, фикер уртаклашырга вакыт бар. Удмуртия эчендә яшәгән татарларның хәле әйбәткә дип уйлыйм мин. Чөнки монда беренчедән электән сакланган Татарстан элемтәләр нык. Аннан соң бик күп кеше битендә Удмуртиядә яшәүчеләр алар я Башкортстаннан, төн ягыннан, я Татарстаннан чыккан кешеләр. Шуңа күрә теге туган җипләре дә бар. Ул яктан монда зур проблемалар юк дип уйлыйм мин. Һәм шуның өстенә татар оешмалары монда электән актив эшләргә күнеккән. Уңышларны карарга була. Монда мәктәпләр, балалар бакчалары булу, татар газеталары чыгу, телевидениедә татар һәм радио татар тапшырулары булу. Бу кызганычка каршы һәрбер төбәктә дә юк. Монда ул үзенә күрә бер комплекслы рәвештә эшләнгән, шуңа күрә үз җае белән бара. Очрашуларда оешмалар җитәкчеләре моны үз күзләре белән күрде. Васил Шәйхразиев үз чыгышында төбәкләр буенча сәфәрләрнең дәвамлы булуын теләде. Сезне бер-берегез белән очраштык, бер-берегез белән сөйләшеп, күреп, үзеңә күргән яки күрмәгән әйберләрне язып алып, кайткач эшләрем ди турында, командага ди турында уй фикер йөртеп. Уже төзелгән үзеңә эш планын алып кайтасың. Оешмалар җитәкчеләре үз тәҗрибәләре белән уртаклашты. Һәр кайсының чыгышында кулланарлык үрнәк бар. Татарстан республикасы грантларына, аннан соң үзебезнең өлкә грантына, шәһәр грантына күп чаралар уздырабыз. Соңгы вакытларда менә шул грантларны уздырганда без инде уйлаштык та, теге җырлап биеп конференция уздырып кына, теге галочка күгәрчәнне түгел, аның ниндидер рушеткәдә сухой астат калырга тиеш дип, соңгы вакытта без үзебезнең менә шушы грант акчаларына төрле темаларга китаплар чыгарабыз. Рамис Сафин төбәкләрдәге татар язучыларының әсәрләрен туплап, җыентык итеп бастыруны Татарстан Яңа гасыр телеканалында төбәк күрсәтелә торган концертлар төбәк талантлары да катнашсын дигән тәкъдимне җиткерде. Халык санын алу нәтиҗәләренә килгәндә Пермь төбәге генә куана ала. Барда районнарында татарлар 2 тапкыр арткан. Удмуртия татарлары саннарга караганда 30 меңнән артык вәкилен югалткан. 98 мең дигән сан белән яшибез бүгенге көндә. Һәм без шулай булып артмаган булсак, нәкъ шул санны саклаганбыздыр дигән өметтә без эшлибез, без яшибез. Сыйфатлы итеп эшләрлек көче бар. Телне, мәдәниятне үстерүдә, гореф-гадәтләрне саклауда өлешләрен кертүче шәхесләрнең бүлекләнүе дә шуңа дәлил. Ижаудан Назир Нигъманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Оренбургның бердәмлек мөселман хатын-кызлары оешмасы бүген махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм күрсәтә. Ханым һәм туташлар шәһәрнең Сөләймания мәчетендә тегү цехы ачканнар. Тегү машиналары сатып алып, 2 ай дәвамында өлешчә мобилизация кысаларында кораллы көчләр сафына чакырылганнарга иң кирәкле әйберләрне тегәләр. Әлеге цехтан Оренбургтагы хәбәрчебез Фирүзә Сәләмова. Оренбургдагы 5 гыйбадәтханәнең берсе Сөләймания мәчете 1887 елда төзелә. Совет чорында Аллаһ йортында төрле оешмалар урнаша. Мөселманнарга ул 20 гасыр ахырында гына кайтарыла. Бүген инде мәчетнең 2нче катында бәйләү һәм тегү цехы эшли башлаган. Аларны өлкәнең бердәмлек мөселман хатын-кызлары оешмасы оештыра. Без бергә дигән акцияга татар авыллары да торган безнең татар хатыннарыбыз бердәмлеккә оешмага кергәннәр һәм дә мәчет булган авыллар барысы да бер йодрык итеп
торып шушы дигә кушылдылар. Көненә һәр вакыт киләләр, яки 10, я 20, дә күбрәк тә кеше килә. Атнасына 1 мәртәбә, 2 мәртәбә килеп йөрдек. Хәзер инде вакыт булганда частракта киләбез. Бәйләйләр бәйләдек, носки бәйләдек. Группалар белән инде дуалар кылабыз. Коръәннәр укыйбыз дигән кебек инде барында шушы илебездә тынычлык булсын. Беренче Зубачи Перволут районы халкы менә бөтенебез бердәмлек белән, менә шушы бөтен туганнар белән бәйләгән нәрсәләр алып килдек. Авыл халкы бик нык булыша, акчалар да җыйнадык. Акчада алып килдек монда. Шуннан инде менә бәйләп күп нәрсәләр алып килдек. Менә андый манишкалар бәйләп алып килдек. Менә шушылар, менә шушындый перчаткалар бәйләдек. Бәйли белгәч инде балаларга менә кичәдән башлаган манишка, шушы манишканы бәйләп утырамын. Кулымнан килгәнчә ярдәм итәргә инде, мөмкинчелек булганча. Нәрсә минем кулымнан килә, нәрсә эшләп беләм, шуны эшләргә. Бу көнне волонтерлар 40 пар ыек баш һәм 35 пар перчатка белән бияләй. Шулай ук башка кирәк-ярак әзерләгән. Бәйләүчеләрнең һәркемнең үз шөгыле. Әтегү цехы стали янында шәһәр һәм өлкәнең төрле авылларыннан килүче волонтерларны бер күмәк эш берләштерде. Открыты 4 пункта пошива в городе Оренбурге. Не так давно был открыт пункт пошива в мечети Сулеймания. Прихожане мечети Сулеймания большую активную роль играют в движении. Основная наша задача – это помощь бойцам СВО и мирным жителям Донбасса. Наша основная деятельность – это пошив многофункциональных бескаркасных носилок ФАМА-215. Трафаретнада мынау стропаларында уже әзерләп бирделәр. Золотые руки ангелдагы бөтен бездә волонтерлар. Үзенең схемасы белән җәябез шушы носилканы. Менә әйтәләр 30%ка күтәрелә аның шушы носилканың булышуы. Бөтен без волонтерлар Худайның ризалыгы өчен киләбез. Күп кешеләр акчалар салдылар. Шул акчаларга без 2 машинка алдык. Нәрсә инде вот цех өчен эшләнде, шул хатын-кызлар килеп тегәләр. Нурия апай ишенчегә килә инде, менә Нурия апай машинкада тегеп утыра ул икенче көннән. Шуннан соң тагын бер килеп киттек, без 3 көн торып монда тегеп булышып. Инде бүген менә Флора апай, Нурия апай мен шул бер машинага бөтен әйберләрне дә тегеп, җыйнаган 3 авыл җыйнады, акция бирдек 3 авылда. Шул әйберләр белән килеп менә булышалар. Перволодский район Чесноковкадан. Монда ишенчегә киләм инде шул булышын дип. Волонтерлар арасында тегү машиналарын төзәтүче дә бар. Мин строитель, прораб булып, начальник участка булып, Оренбургда 30 ел эшләдем. Нәрсә өчен килдегез монда? Мана кызым монда булыша, шуннан сразу да машиналар ремонтларга. У меня в руках пятиточечник. Это специальная подкладка для того, чтобы боец мог сидеть на природе. Ему было тепло, комфортно, сухо. Также, если нужно лечь на спину, легким движением руки он раскрывается, можно лечь. Эшләрен төрлеләндергәннәр. После Нового года мы начали производство небольших печей, буржуек. Стали изготавливать легкие мобильные печки из баллонов из-под фреона. Волонтерларның шөгыльләре белән яшьләре дә төрле. Ике туган анам и ике туган племяннигим. Алар под Оренбургом, у меня воинская часть, обучение да пока находится. Оренбург янында, онда бар шундый урын, палаткаларда торалар и әзерләнәләр, өйрәнәләр, карыйлар ничек и шунда узакламыйча җыйналалар, шунда шул җиргә китәргә. Вот. Шунда без мәчет ачтык. Мәчет палаткада. Рәхмәтләрне әйтәбез Рөстәм Мананов җитәкчесе. Ул инде һәр көнне кайнар аш алып килеп, шушында менә эшләгән хатын-кызларыбызга шундый ярдәм кулы шулай ук та сузды. Без айына 3 мәртәбә Коръән хатим укыйбыз. Һәм дә һәр көнне Ясин сүрәсен укыйбыз. Дөнья йөзендә инде тынычлык булса иде, Раббым Аллам дип
Оренбургдан Фируза Абсалямова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Белихта авылы мәдәният үзәге эшчәнлеге. Безнең районда татар авыллары күп, каждый авылныкы үзенеке диалекты. Вот мин булай сөйләшәмен. Бераз инде казанчы тартып китәте кайсы сүзләребез, ну и барабатчы. Кыргызстанда яшәп иҗат итүче дуслык ансамбле күпләргә үрнәк. Ансамбль ул безнең оешманың бәйрәмнәрендә дә түгел, хөкүмәт нинди кичәләр үткәрәләр басында, мэрия үткәрәләр, бөтен җирдә дә безнең ансамбль катнаша. Томск өлкәсендә татар авыллары күбесенчә тау башында, урман буенда урнашкан. Белихта авылы Бараба даласы аркылы узган федераль трасса буендагы торак пунктларның берсе. Биредә мәдәният йорты, җирле мәчет тә гөрләп эшли. Алар бер-берсен тулыландырып, иман рухын һәм мәдәниятны берләштерүче бер күпер булып торалар. Бу ике бинаны гаилә җепләре дә берләштерә. Мәчет белән Вилдановларның улысы Вәли Әхмәт хәзрәт җитәкчелек итсә, мәдәният йорты белән аның сеңлесе Сүлфия ханым идарә итә. Елена Софиуллина дәвам итәр. Новосибирск өлкәсенә кергән федераль трасса буенда күп татар авыллары бар. Анда яшәүчеләр татар халкының диалектларында сөйләшәләр. Белихта авылы да искәрмә түгел. Биредә халык диалектларының үзенчәлеген дә саклый, казанча да белә. Сүлфия гаиләдә төпчек, 8нче бала. Гомер буе терлекчелектә эшләгән ата-аналары үзләренең бердән-бер кыз балаларына сәнгать дөньясы белән бәйле һөнәр сайлавын теләгәннәр. 7 ел дәврендә Сүлфия авылның традицияләрен саклаучы, үстерүче исеменә лаек булды, ди аның хакында авылдашлары. Без балаларны, менәкә абиләрне, абыйларны, традицияларыбызны бергәләп менә тутабыз. Безнең районда татар авыллары күп, и каждый авылныкы үзенеке диалекты. Вот мин булай сөйләшәмен. Бераз инде казанчы тартып китәте кайсы сүзләребез, ну и барабатчы. Безнең алыйны смесь булды. Бу авылга бер кеше килгән булган, карт кеше. Менә бу безнеке авылыбызда күл бар. Аның янында ул үй салган. И ол бабай көп белетеген булган всякие кешеләрне личиткән, сандырлы нәмәне көп белетеген булган. И аның өчен килгән кешеләр монда ол бабайны белекле дигән. И бара-бара белекле айланган Белихтага, уже хәзерге авылыбыз безнең Белихта. Бала чактан кул эшләренең барлык төрләре белән мавыккан ул. Зур завык белән булдырган аларны, яхшы биегән, җырлаган. Хәзерге вакытта Новосибирск педагогик институтында психология белгечлеге буенча укуын дәвам итә. Алган белем укучыларның сәләтен тирәнрәк ачарга мөмкинлек бирә. Бүгенге көндә аның укучылары төрле бәйгеләрдә Белихтаны тәкъдим итә. Эльвира 8нче класс укучысы. Ул күрше авылда укый. Бию буенча педагог булырга хыяллана. Иҗат юнәлешендә Сүлфия ханымның иң яраткан укытучысы. Ты это все сама сделала? Да. Молодец какая. Сколько времени понадобилось? Ну, днями я делаю, пока не устану. Пока не устаешь. Ну, один цветок можно сделать за один день. Бараба татарларының барлык авылларын да бер сыйфат бәйли. Туган мәдәнияткә омтылыш, үз халкының тарихына сак караш. Монда каждый предметка коснись, это артефакт, это история каждый. Вәли Әхмәт Вилданов Суфияның өлкән авысы. Кайчандыр бу мәдәният йортында эшләгән ул. Биредә капиталь ремонт үткәргән. 2010 елны авыл музеен булдыру өчен грант откан. Ул халык өчен гаилә эшенә әверелде ди Вәли Әхмәт хәзрәт. Идея создания музея авылда, в деревне, это, как сказать, сохранить ту историю, которая у нас была. Вот, традиции наших отцов, дедов. Вот. Потихоньку все жители, ну, можно сказать, вся деревня помогала создавать. Вот. По участника войны Сунгатуллин Сакирчан Нугмен бабайныкы.
Малайныкы гармония. Вот он сохранился, он на нем до последнего времени играл, он в рабочем состоянии был. Барабат татарларның тарихи хәттәре буыннар бәйләнеше нык булуы, халыкның киләчәге дә якты булыр дигән өмет тудыра. Новосибирск өлкәсенең Билихта авылыннан Елена Сафиуллина, татарлар. Татар халкы җырсыз, моңсыз тора алмый. Җир шары буйлап сибелгән милләттәшләребез өчен ул ватаннары белән бәйләп торучы бер җеп сыман. Кыргызстанда гомер итүче татарлар да милли моңнарга битараф түгел. Бишкек шәһәрендә инде 2 дистә елдан артык эшләп килүче Дуслык халык ансамбле моңа дәлил. Алар төрле конкурс-фестивальләрдә катнаша, гастрольләр белән йөри. Башка милләтләрне мәдәниятебез белән таныштыралар. Киләсе сюжетны карыйк. Аларның чыгышлары гел шундый алкышларга күмелә. Бишкәктә туган тел үзәгендә эшләүче Дуслык ансамблен монда бик яхшы беләләр. Коллективның оешуына да инде 20 елдан артык. Аның агзалары күбесенчә олы буын вәкилләре. Коллективыбыз бик әйбәт. Мин аны бик яратам. Мин бик яратып йөрим коллективка. Яңа да килгәннәр бар, килеп тә йөриләр. Яшьләр дә бик күп бездә. Яшьләр иң яшенә күпме яшь? Иң яшенә, наверное, 14-15 яшьләр. Дуслык ансамбленә безнең теләп килеп йөриләр барсы да 12 кеше ул ансамбльдә. Безнең ансамбль ул безнең оешманың бәйрәмнәрендә дә түгел, хөкүмәт нинди кичәләр үткәрәләр басында, мэрия үткәрәләр, бөтен җирдә дә безнең ансамбль катнаша. Йөрибез детский үйләргә, балаларга выступать итәбез, выступление бирәбез. Аннары йөрибез дом престарелых. Алар безне көтеп торалар. Тамашачылар гына түгел, башка милләт вәкилләренең җыр ансамбльләре дә аларның чыгышларын көтеп ала. Күптән түгел Бишкекнең шәһәр мәдәният йортында алар барысы да еллык эшләре буенча иҗади хисап тотты. Ансамбльгә әле яңа гына йөри башлаган Ренат әфәнде дә эштән бушаган сайын дуслыкка килә. Бу аның җан теләге. Кешеләр белән бергә булу, күңелле була. Җырларга яратам да бераз. Ярату әзме күпме булса да татар җырларына мәхәббәт һәм тартылу милләттәшләребезнең каннарында яши. Алга таба да бу җирләрдә татар моңы ишетелеп тора. Зөһрә Фатыйхова, татарлар, Бишкек, Кыргызстан Республикасы. Тапшыруыбызны Хәсән Туфан шигырь юллары белән төгәллибез. Һәр галимнең, һәр шагыйрьнең сүзе җитсен иде һәрбер күңелгә. Җилләр, сулар тавышы шикелле үк үзләренең асыл телендә. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.